Qozan sili. Әдәби тапшыруыбызны башлыйбыз. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер без сезнең игътибарга язучы Габдрахман Әбсәләмовның Миләш дигән хикәясен тәкъдим итәбез. Аны сез Фатих Шәрәфи укуында ишетерсез. Безнең якларның катнаш урманнарындагы кебек гаҗәп чуарлыкны, андагы кебек алтын һәм куе кызыл бизәкләрне көз айларында бүтән бер кайда да күрмәссең. Юлдашка таяк алып, яки булай гына ике кулыңны артыңа куеп, беленер-беленмәс кенә тапталган сукмаклардан урман эчләренә кереп китсәң, бара-бара берәр кояшлы алан кырыена килеп чыгасың да, Һай бу нинди матурлык дөньясы дигәндәй таң калып, тирә-яңа карана башлыйсың. Әле күптән түгел генә яшел, яки куе яшел шәлләрдән башканы белмәгән мәхәббәт имәннәр, сылу каеннар, җилбәзәк усаклар, купшы юкәләр, сабыр рәңгләр, бүген барысы да көяз яшь җилкенчәк кебек шәл яулыкларны төрләндереп җибәргәннәр. Син алардан күзеңне ала алмыйсың. Һәм бөек рәссамнарның картиналары алдында басып торган кебек сихерләнеп басып торасың. Аларның беренче карашта бары тик яшел, куе яшел, алтын сары, аксыл сары, саргылт, куе кызыл, кызыл һәм алсу булып кына күренгән төсләре, асылда һәрберсе йөзләгән күчмә төсләргә кереп, бер-берсе белән аралашып, музыка шикелле камил, нечкә һәм моңлы гармония тудыралар. Агачлар арасыннан кояш ялтырый башлый. Булай да биниһая чуар яфракларда мең вә миллион чык тамчылары энҗе бөртекләрдәй җимелдәп китә. Үзәнрәк җирләрдә талгын гына тирбәлеп ак томаннар йөзә. Пишәннәре бер чабылып, инде яңадан чалгытгарлык булып үсеп җитеп килгән болын, асыл ташлар белән зиннәтләп чигелгән келәмгә охшый. Ул иртәнге һаваны әйтмисең дә инде. Үзе саф, үзе балдан да татлырак. Бер сулаганда да мең авыруга шифасы тия. Күк йөзе исә күгәрчен күзе чәчәге төсле сәп-сәнгәр. Һәм яз көндә кебек төпсез тирән булып күренә. Һәм шушыларның барысы өстенә дә бер кем, бер нәрсә тарафыннан да бозылмый торган тынлык һәм тынычлык җәелгән. Ник бер яфракның шылт иткән тавышы ишетелсен. Агачлардан коела торган сары яфраклар да җиргә төшүдән элек бер мәл һавадан тирбәлеп, шуннан соң гына үлән өстенә яталар. Ботаклардан ботакларга сарылып, көмеш тоҗым җепләре сузылган. Ләкин син аларны күрмисең. Тик агачлар арасыннан барганда битеңне әз генә кытыклап алалар.
Табигатьнең менә шушы алтын пичмагында безнең санаторий урнашкан. Революция кадәр биредә бер зур байның дачасы булган. Гражданнар сугышы елларында бу тирәләрдән фронт шаулап үткән. Ул чакта буш һәм ташландык бай дачасында кыр госпитале оештырганнар. Яралылар арасында бер комиссар да булган ди. Менә шушы комиссар Ленинның үзенә махсус хат язып, биредә санаторий төзүне үтенгән ди. Аннары аның яралары төзәлгән һәм ул тагын фронтка китеп барган. Көндәлек ыгы-зыгы арасында тарих ул кешенең исемен безнең көннәргә кадәр саклап җиткермәгән. Аның буе-сыны, төсе башы нинди булганын да хәзер хәтерләмиләр. Әмма ул кеше шагыйрь җанлы булган, матурлыкны яраткан, кешеләр турында кайгырткан. Монысында берәү дә аз гына да шикләнми. Еллар үтү белән байның иске дачасын ватып, аның урынына матур таш биналар салганнар. Чәчәкләр, җимеш бакчалары утыртканнар. Күлгә таба алып бара торган аллея буенда карт имәннәр белән чылганып алынган түгәрәк алан уртасында кызыл тәлгәшләр белән күз явын алып, ике миләш үсә башлаган. Бу миләшләр дә юктан гына бар булмаганнар билгеле. Бакчачы карт бер көнне миңа аларның тарихын да сөйләп бирде. Моннан 4-5 ел элек биредә бер укытучы дәваланган икән. Янәсе шушы укытучы әлеге ике миләшне дә утырткан имеш. Ул аларны каяндыр ерактан алып килгән. Берәүләр әйтә, ул аларны ватан сугышында һәлак булган ике шәкерт истәлегенә утырткан ди. Икенчеләре тагын да романтикрак вакыйга сөйлиләр. Имеш, ул елларда биредә сугышта яраланган бер яшь кыз дәваланган. Ул гел миләш турында җырлый торган булган. Шуның җырын ишетеп, авыру кызыга бер юаныч булсын дип, әлеге укытучы миләшләр алып кайтып утырткан ди. Хәзер ул укытучы кайда, исәнме, юкмы, ул кыстырылганмы, юкмы, бу турыда да берәү дә белми икән. Күп бит андыйлар безнең илдә. Каян барысын да хәтердә тотып бетерәсең, диде бакчачы сүзен ишлап. Аннары андый кешеләр пичмак саен мин дип кычкырып та тормыйлар. Еллар үткәч кенә аларның кем икәнлекләрен аңлый башлыйсың. Процедурадан буш көннәрдә мин һаман урманнарда йөрим. Туры килгәндә төрле кешеләр белән гәпләшәм. Бәхеткә һавалар да бик матур тора әле. Август айындагы яңгырлар бик куркыткан иде. Сентябрь урталарында көннәр аязып, күңелләрне тәмам хушландырып җибәрде. Кайту көннәре нәкъ шушы матур вакытларга туры килгән кешеләр безгә биредә калучыларга безнең яхшы теләктә икәнлекне шуннан белегез. Без сезгә әйбәт көннәр калдырабыз диделәр. Яңа килүчеләр исә шул ук сүзләрне үзләренчәрәк бурып, бу матур һаваларны без сезгә алып килдек диделәр. Тегеләре дә, булары да хаклы. Билгеле, берәү дә бу сүзләрне нинди булса да гыва белән әйтми. Ләкин шушы ярым шаярып әйтелгән сүзләр дә күңелнең ниндидер бер кылын чиертеп куялар. Һәм йөрәктә мәгънәсен аңлатып та булмый торган яхшы бер тойгы уяталар. Син шул тойгыга бирелеп, көне буе җиңеллек хис итеп йөрисең. Гүя күңелеңдә кояш нуры уйнап тора. Юкчым, көлмәгез. Юри яки кыланып әйтүем түгел бу. Һәр төрле кылану мине җәберсетә. Димәк, ул башкаларны да җәберсетергә тиеш. Мин шул уңай белән санаторийда булган бер вакыйга турында сөйләп бирим әле. Санаторий ул бит тормышның нәкъ үзе кебек. Берәүләр килә, берәүләр китә. Билгеле, яңа килүчеләргә игътибар зуррак, чөнки алар яңа әле. Шушы яңа килүчеләр арасында күзгә артык ташланырга тырышканлыгыннанмыдыр, өстенә соры чалбар, аллы-гөлле кофта, башына юнтәс кыйлы йомшак ак эшләпә киеп йөрүче зифа буйлы, матур ак йөзле бер ханымга игътибар иттем. Тиздән мин аның нинди һөнәр кешесе икәнен дә белеп алдым. Урманга чыккан чакларда аның кулында һәр вакыт бәләкәй яссы чемодан һәм җыелма урындык була торган иде. Аннары без аны кайда булса берәр матур аланда этюдлар ясап утырган хәлдә күрә идек. Художникларга хөрмәтем айрата зур. Аларны мин табигатьнең беренче җырчылары итеп саныйм. Минемчә,
Табигатьнең бөтен матурлыгын барлык нечкәлекләр белән бар тик аның үз телендә, төсләр гармониясендә генә тулы итеп тасвирлап бирергә мөмкин. Левитан әсәрләре моның мәшһүр үрнәге дип уйлыйм. Бер көнне мин, гадәтемчә, урманда йөреп кирим дип, мәһабәт имәннәр белән уратып алынган алан кырыйнан үтеп барганда, миләшләр янында әлеге чибәр ханымны күрдем. Ул рәсем ясый иде. Мин туктадым һәм ерактан имән ышыгыннан күзәтә башладым. Ханым миңа ян белән утырган. Рәсеме күренми, әмма үзенең йөзе ирен өстендәге кечкенә миңенә кадәр ап-ачык күренә. Кайчак ул миләшләргә җәһәт-җәһәт карап ала да, шундый ук күз ярмәс тизлек белән пумаласын киндерендә иртә башлый. Кайчагында киресенчә миләшләргә караган хәлдә шактый озак тынып тора. Мондый минутларда аның булай да матур йөзе тагын да матурая төшеп, аз гына моңсулана. Күз карашында ниндидер тирән уй кагынып китә кебек. Миңа калса, бу минутта аның күзләре без күрмәгән әллә нинди нечкәлекләрне күреп, шулардан иң кирәклесен сайлап ала кебек. Сайлап алгач, дирижер кулы кебек һавада асылынып торган пумалалы кулы хәрәкәткә килә дә, ниндидер бер сызык сызып ала. Аннары ул бер миләшләргә, бер рәсеменә карап, әкрен генә елмая башлый. Күрәсең, тапкан буяуыннан бик канәгать. Кеше илһамланып эшләп утырганда, аның янына барып игътибарын таркату иң зур әдәпсезлек. Шуңа күрә мин аяк тавышларымда ишетелмәсен өчен әкрен генә басып, үз юлыма китеп барам. Урманнарда, кояшлы аланнарда йөрим. Яңадан көзге бизәкләргә исем китеп сокланам. Күңелемдә айрата рәхәт. Мин бит ишраклы рәвештә генә булса да, серле абаганың чәчәк аткан минутын, ягъни сәнгать әсәренең туу минутын күрдем. Әгәр соңыннан туры килеп берәр күргәзмәдә бу рәсемне күрсәм, аңардагы иң нечкә һәм иң җанлы сызыкны беренче караштан ук танып алыр идем. Бүген процедура көнем булганга урманда йөри алмадым. Өстемә пальто киеп, балконга чыктым да, ак чыбыктан үрелгән бишек урындыкка утырып, урманга карап тора башладым. Шул чакта балконга 28-30 яшьләрдәге күзлекле бер ир килеп, "Нинди уйларга чумдыгыз?" дип сорады. Без аның белән очрашканда баш ишеп исәнләшә башлаган идек инде. Минем соравына ничек дип җавап бирергә дә белми торганда, ул яңадан сөйләп китте. "Сез ничек уйлыйсыз?" диде ул миңа. "Сәнгать әсәренә объектив бәя биреп буламы, юкмы? Минемчә, безнең бәябез һәр вакыт субъектив." Мин ни сәбәптән бу кеше минем белән кинәт бу темага сүз башлады икән дип сагая төшеп, бу күзлек тагын ни әйтер дип көтә башладым. Ул дәвам итте. Күрәсең, аңа минем җавабым кирәк тә булмаган. "Бая, әмма безгә үзенең соңгы рәсемен күрсәтте", диде ул. "Әнә теге аландагы 2 миләшне ясаган. Әмма әйтә, мин ясаган миләшләр матурракмы, аландагыларымы?" "Юк, ул алай әйтмәс. Сез ялгыш ишеткәнсездер", дидем мин тиз генә. "Менә тагы, мин чукрак дип уйлыйсызмы?" Егетемнең хәтере калды булса кирәк. Миңа усал гына карап алды да, ишеккә таба юнәлде. "Соң, кайсы матуррак?" дип сорадым мин аны туктатып. "Әллә тагын", диде егет. "Тегесендә дә, монысында да кызыл тәлгәшләр. Ләкин без бер тавыштан Эмманың рәсемен мактадык." "Гафу итегез. Сәнгать әсәре турында сүз барганда" дип каршы килә башлаган идем, ул минем сүземне бүлеп, "Сез тәнкыйтьче ахрысы", диде. "Сез тәнкыйтьчеләр бер диалектиканы аңламыйсыз. Эмманың шәһәр тулы танышы, аның кулында сихри көч." Бу бәхәснең дәвамын сөйләмәсәм дә, сез аның ахыры ни белән беткәнен үзегез дә чамалыйсыз инде. Икенче көнне минем кайфым тәмам кырылган иде. Аш та нигәдер бик тәмсез булды, тоз да бурыч кына. Мин ашханадан чыкканда вестибюльдә шау-шу күтәрелгән иде. Кайтучыларны узаталар икән. Иң уртада йөзек кашы кебек ялтырап, Эмма басып тора. Хатын-кызлар аның яңагыннан үбәләр, ирләр кулын кысып иҗат уңышлары телиләр. Эмма аларның барысы белән дә бер юлы сөйләшә. Барысына да җавап биреп өлгерә. Булса була икән, кешедә өлгерлек дип уйладым мин. "Ник булай иртә кайтасыз, Эмма ханым?" дип сорады кемдер.
Мин бер урында озак яшәргә яратмыйм дип көлеп җавап кайтарды хатын. Кинәт нигәдер күңелем сызлый башлады. Һәм мин тизрәк саф һавага ашыктым. Бераздан минем янымнан машина выж итеп үтеп китте. Автобусның ачык тәрәзәсендә чәчәкләргә уралган Эмма ханымның матур йөзе күренде дә юк булды. Ниһаять, мин миләшләр алынына барып чыктым һәм шаккатып туктап калдым. Ниндидер рәхимсез куллар миләшләрне тәмам ботарлап бетергәннәр иде. Берсен хәтта урталай сындырганнар. Минем яныма бакчачы килде. Ул да бик озак эндәшми басып торды. Кем эше бу дип сорадым мин аңардан. Мин аны кем дип әйтергә дә белмим диде бакчачы әрнеп. Күрүчләр булган. Теге ул кирәкле сүзен таба алмыйча кашын җыерды. Теге юк, художница дип әйтергә телем бармый. Яссы ящик күтәреп йөрүче чалбарлы мәмәстәкәйегез. Мине әйтерсең яшем сукты. Ни дип әйтергә дә белмәдем. Ә бакчачы әрнеп дәвам итте. Матурлыкны мактаган булды. Үзен матурлык җырчысы дип йөргән булды. Ә үзеннән соң кешеләргә нәрсә калдырды? Нәрсә калдырды дип сорады бакчачы ачуы ташып. Ике кәрзин миләш алып киткән. Имеш кайткач миләш белән өен бизи. Ә безгә, кешеләргә бизәк кирәкмимени? Хак сүзгә җавап юк. Мин ботарланган миләшләргә карап эшләгәнне салдым. Башымны ием. Мин комиссар белән укытучыны исемә төшердем. Һәм бер карарга килеп бакчачыдан бу тирәләрдә кайда миләшләр үсә дип сорадым. Иртәгә барып кайтмакчы булам. Бакчачы миңа миләшләрнең кайда үсүен әйтте. Сез язучы Габдрахман Әбсәләмовның «Миләш» дигән хикәясен тыңладыгыз. Әсәр Фатих Шәрәфи укуында яңгырады. Әдәби тапшыруыбыз шушының белән тәмам.